Исәмісіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Роза Хабибулина алға таба қойбір темалар турында. Татарстанға қыш келді. Хава тұрышы шәһәрдәге юл тұрышына ничек тәэсир итте? Машина йөртүчеләр үзгәрешләргә әзерме? Хәбәрчебез белде. Чират океан тукталышындагы сәүдә ноктасына җитте. Ни өчен шәһәрдә павильоннарны сүтәләр? Чаллыдан Парижга. Чаллы кызы үзенең яңа балалар киемнәре коллекциясын Франциядә тәкъдим итәчәк. Кыш елдагыча көтмәгәндә килде. Һәрхәлдә кайбер автомобильчылар өчен күп кенә машина йөртүчеләр җәйге тәгәрмәчләрен хәзер генә алмаштыра башлады. Шәһәрдәшләр тәүге кар яуган көнне ничек каршы алды? Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Шиномонтаж өстәханәләре белгечләре инде берничә көн ялсыз эшли. Тәүге кар яуы белән тәгәрмәч алыштырырга теләүчеләрнең саны күбәйгән. Алдагы көннәрдә исә аларның саны тагын да артачак диялар. Все рассчитывают на удачу, но удача не приходит у нас в любом случае. Зима, она приходит неожиданно. В любом случае, это каждый год одно и то же. Клиентам предупреждаешь, говоришь, но все-таки они не приедут. Берничә сәгать эчендә шәһәр юллары шугалакка әйләнде. ЮХИДИ хезмәткәрләре автомобильчеләр һәм җәяүлеләрне сак булырга чакыра. В условиях недостаточной видимости, дождя, снегопада, заметить пешехода становится гораздо труднее, а значит, водители должны быть особенно осторожными при подъезде к пешеходным переходам. Кроме того, и сами пешеходы должны предпринимать меры предосторожности, начинать переход дороги только убедившись, что водители их видят и пропускают. Травмпунктларга мөрәҗәгать иткән шәһәрдәшләребезнең саны да бүген берничә тапкыр арткан дип билгеләп үттеләр Ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсендә. Мы сейчас, скажем так, приведены в полную боевую готовность. Естественно, и отделения готовы, и наши вспомогательные службы готовы к увеличению количества пациентов. Мәрьям Файрушина, Константин Величко, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Чаллы кар чистарту техникасы белән тулысынча тәэмин ителгән. Берничә машина инде бүген үк шәһәр юлларын реагент белән эшкәртте. Кыш айларында кар чистарту техникасы тәүлек буе эшли, әмма шәһәрдәшләрнең юлчылар эшенә карата гадәттә шелтәләре күп була. Быел исә карлы явым-төшемнәр белән көрәшүгә 100дән артык техника чыгачак. Бер сменада 60-70 хезмәткәр эшләячәк дип көтелә. Карны чыгару урыны өчен 4 махсус мәйданчык билгеләнгән. Быел карны машина юлларыннан җыйганнан соң юлның уң ягына түгел, сул ягына өяргә ниятлиләр. Потому что в основном машины стоят припаркованы справа. Во-первых, это даст нам возможность исключить завал машин валом, потому что люди жалуются на то, что с утра приходится их откапывать. Да, и второй момент это то, что когда его складируем справа, раньше мы его складировали, его между машинами уже было тяжело загрузить. Шәһәрдә кар яуды, әмма үләннәрне чабу өчен бу киртә түгел. Социаль шелтәрләрдә әлеге каршылыклы күренешкә дәлил итеп видео урнаштырылды. Шундук әлеге видео язмага карата халыкта кызу фикер алышулар башланды. Шәһәрдәшләр коммуналь хезмәтләрнең гамәлләренә гаҗәпләнә. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Слышите, да, этот звук? Похож на газонокосилку. Тирә юнда кар, әмма хезмәткәр тырышып үлән чаба видеога төшерүче әлеге күренешнең чынлыгына ышану өчен якынрак килә. Бу видеоны безнең редакциягә 59-нчы комплекста яшәүчеләр җибәрде. Чәршәмбе көндез аларның микрорайонында үлән чаба башлыйлар. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, җәй буе әлеге участок караусыз булган. Ребята, смотрите, пожалуйста. 30 октября завтра ляжет снег. Травы нету. Вот у нас вот так средства тратятся. 59-нчы комплекс майдадында хезмәт күрсәтүче электротехниклар идарә итү компаниясында аңлатуларынча, алар шәһәрне төзекләндерү кагыйдәләре буенча эш иткән. Есть правила благоустройства по городу Набережной Челны, принятые горсоветом, где написано, что при достижении травостоя 20 сантиметров и более нужно скашивать. Мы просто привели данную территорию в порядок, скосили лишний сухостой. Кстати, вчера была сухая погода, и снега, как сегодня, не было. Поэтому вчера это выглядело вполне логично. Үлән чабуның билгеле бер графика юк. Хезмәт күрсәтүче оешмалар һава торышы үзгәрешләренә карамастан территорияне тәртиптә тотарга тиешле дип аңлатты белгечләр. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Вахитов проспектында океан тукталышындагы сәүдә павильонын сүттеләр. Ел башында башкарма комитет 20дән артык объектны юк итәргә кирәклеге турында карар чыгарган булган. Ни өчен сәүдә павильоннары саны кими бара? Теманы Мәрьям Файрушина дәвам итә.
Океан трамвай тукталышында иртеннен эш койный. Подрядчы оешма хезмәткәрләре тукталыш павильонын һәм биредә үк урнашкан сәүдә нуктасын сүтә. Шәһәрдәшләр Чаллы хакимияте бу тукталышка да игътибар итте дип шатлануларын яшерми. Бик шәп сүткәннәре. Не итеп куйсыннар остановка әйбәт, чтобы можно было ямгырдан, кардан качып торырга. Она стоит уже, наверное, с 90-х годов, наверное. Ее давно пора, это фанфорики постоянно продают там же. Такие все. Поэтому надо заканчивать такие избушки в городе. Чем меньше их будет, тем лучше. Быйыл шәһәр башкарма комитеты сәүдә объектларын аерым контрольга алды. Чаллы мэры майда ук сәүдә нукталарын сүтү, трамвай һәм автобус тукталышларын норматив хәлгә китерү өчен кирәкле чара дип атады. Әйтик, язын Татарстан кунакханәсе тукталышында сәүдә павильонын сүттеләр. Шәһәрдәшләр биредә спиртлы эчемлекләр саталар дип зарланган. Был постоянным включенным объектом в мониторинг по незаконному выявлению оборота алкогольной продукции. Мы имеем множество жалоб от жителей. Навстречу данная организация пошла. Объект был демонтирован добровольно со стороны администрации. Все контрольные мероприятия по соблюдению техники безопасности во время демонтажных работ были соблюдены. Аренда вакыты чыгуы һәм башка сәбәпләрдә сату объектларын сүтүгә китерә. Мондый павильоннарның күбесе Тынычлык проспектында урнашкан. Хәзерге вакытта Кампидагы Чәчәк кибете, 7нче комплекс җиңү паркы һәм мәктәп тукталышларындагы сәүдә павильоннары сүтелгән. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Бүгенге амнашлар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан. Уникальная выставка «Парк живых бабочек». Более 100 крылатых красавиц летают вокруг вас. Ждем вас ежедневно в торговом центре «Палитра». 3-й этаж. Театр стал ближе. Смотрите культовые спектакли в кино вашего города. Проект «Театральная Россия».